Галимжан Гыйльманов. Албастылар. Алтынчы бүлек. Мунча өлгерүгә Сания өйгә кереп, Хәлимгә дәште. Вакыт төшлеккә җитеп килә иде инде. Шиллә үзенекен итә. Кояш астында озак йөрергә иркенлек бирми. Бөтен кош-кортны, бозау бәрәннәрне шундук күләгәгә куып кертә. Үй ишекләре шар ачык, тәрәзәләр дә кысып ачып куелган, ап-ак пәрдәләр күбәләк канаты кебек җил уңаеннан җилфер-җилфер килеп торалар. Шул пәрдә арасыннан кысыла-кысыла үткән җил түр түшәктә яткан Хәлимнең җитү чәчләренә, сакал-мыекларына килеп урала. Аннары шул тызактан чыга алмыйча шактый тарткалаша, тыпырчына. Ниһаять ул ычкынып китә һәм шул шәпкә ишек катындагы чаршау итәгенә барып бәрелә. Соңыннан бу өйдә рәт булмасын аңлап, бәләсеннән баш-аяк дигән кебек, ишек яңакларына бәрелә сугыла, ишек алдына чыгып чаба. Очраклы гына килеп кергән җил малае Хәлимнең уянуына сәбәпче булды да. Хәлим инде уянган, әмма әле күзен ачмаган. Бик ачар иде дә, куркыта шул. Күзләрен ачса, бу илаһи халәт кинәт юкка чыгар да, ул кабат ниндидер афәткә юлыгыр кебек. Шул ярым терек хәлдә кичәге дулкынландыргыч мизгелләргә әйләнеп кайта. Булган хәлләрне башыннан кичереп ята Хәлим. Районга бару, басу чите, әбиләр, Зөфәр, ишек алдындагы халык, әнкәсенең җылы түшәге, барысы да апачык. Әмма берни дә ачык түгел. Бер еллык гомер ачык түгел. Бер көн түгел бит ул, бер ел. Хәлим бөтенләй аңсыз түгеллә. Бик яхшы төшенә. Ниндидер сихергә тарыган ул. Бу афәтнең теге ике карчык белән бәйләнгән булуында чамалый. Кемнәр сыңалар? Нинди серле, сихерле затлар. Теге чакта клубка чыкканда очраган ике карчыкка да бик охшаганнар бит алар. Шулар түгелме? Барыбер ачыклаячак моны Хәлим. Үз аңына кайтачак әле ул, хәтерен яңартачак. Тыштан чиләкләрен шылтырата-шылтырата әнкәсе кереп ята иде. Керә-керешкә үк ул Хәлимгә дәште. Улым дим, торасыңмы инде? Мунчаны ябып кайттым, бераздан әзер була. Я, тор инде, тор, әйдә юын, ашап ал, озакламый кеше килә башлар. Ак бабаң көтү куганда ук кермәкче иде дә, тыйдым әле. Йөрмәгез әле мәйтәм. Малаемны үземдә күреп туйганым юк мәйтәм. 2 ел әрмиядә йөрде, кайткач тагын 1 елга китеп югалды. Үзем карыйм әле башта мәйтәм. Төштән соң керә башларлар, насыйп итсә. Бик тә сорашасылары килә үзеңнән, кайда булуың хакында сорашасылары килә. Сания сөйләнә-сөйләнә түргә узды. Улы янына килеп утырды. Салкын суда озак торудан күшеккән кулларын Хәлимнең маңгаена, яңакларына куеп карады. Менә бит, әйбәтләнгәнсең, әйдә балакаем, тор инде. Мунчага бар, юын, кырын, тырнакларыңны кис. Бу бабай сакалларыңны төбе тамыры белән йылкыбат. Әйдә, кешеләр килә башлар. Бик тә беләселәре килә. Әнкәй, дип башлады сүзен Хәлим. Сак кына күзләрен ачты, тирә-ягына каранды. Хакмы бу? Мин өйдәме? Исәнме мин? Исән, балам. Исәнлә ул. Тик мин бер нәрсә дә белмим бит, әнкәй. Берни белмим. Аның соңгы сүзләре калтыранып чыкты. Юкны сөйләмә, балам. Ничегендә белмисең ди? 1 ел йөреп берни дә хәтерләмисеңме? Эй Аллам, менә нинди бәләләр төште башыбызга. 2 әби карчыктан башка бер кемне дә күрмәдем. Менә кичә генә кебек. Хәл алырга гына утырган идем бит. Кинәт Саниягә әллә нәрсә булды. Ул учлары белән авызын каплап караватка утырды. 2 карчык дисеңме, углым? Ай, хараплар гына булдыкласа. Шул карчыклар инде. Сине балачакта да урлы язганнар иде. Әннәкәем. Бәйтеге вакытта мин бала тапканда да 2 кара хатын булышкан иде. Эй Аллам, шулар гына харап иттем микәнни сине, балам? Алар бит ел сайын иссез шилләдә авыллар аша узалар. Син әрмиядән кайткан чорда да килгәннәр иде, хәтереңдәме? Чын сихерчеләр диләр бит аларны. Бер тутырып карасалар, кеше соңгы тавыгын үзе чыгарып бирәди аларга. Шулар гына сихерләгәннәрдер димен шул. Атаңны да шулар харап иткәннәрдер әле, мәрхүм кәемне. Койларда гына рәнҗеп сыкрап ятадыр инде аның сөякләре.
Эй Аллам, күрәселәребез булган икән. Нишләп безнең нәсел-нәсәпкә генә каныктылар икән соң бу җин карчыклары, шайтан коткылары? Әнкәй, ярый, тынычлан инде. Исән-сау булгач кайтып кердем бит. Елама, борчылма. Менә дигән иттереп яшәп китәрбез әле. Ходай кушса дип әйт, балам. Ходай кушса. Ана белән бала гәпләшеп озак юандылар. Бираздан мунчасы исенә төшеп, Сония тыз-быз килә башлады. Стәленә ризык нигъмәтләрен иртән-иртүк чыгарып тезгән иде инде ул. Капланган ашъяулыкны ачып ташлады да самаварын җылытырга куйды. Аннары үз алдына төрле дугаларын укый-укый тышка чыгып китте. Хәлимгә буларның барысы да кызык иде. Гаҗәеп хәл бит. Әле кичә генә шушы өстәл артында утырып ашаган иде. Әле кичә генә мунча кереп, өр-яңа киемнәрен киеп алган иде. Әле кичә генә. Баксаң, бер ел үткән дә киткән. Әле һаман да ышанасы килми, билләһи. Хәлим торып утырды. Әнкәсе тышкы киемнәрен салдырган икән. Кылкаланып беткән эчке штанга карарлык та түгел. Ул ишек төбендәрәк урнашкан кием шкафына юнәлде. Бөтенесе дә үз урынында. Кичәге кебек. Бөтенесе чиста, пөхтә, күзнең явын алып тора. Хәлим үзенә кирәк киемнәрне сайлап куйды. Юыңгы шүрлегендә яткан көзге пәкеләрен җайлап кына сөлгегә төрде. Аннары өстәлдәге ризыкларга карап тукталып калды. Әнисе әзерләгән бу ашларга чистарынмаган, сихер зәхмәтләрдән арынмаган килеш кагыласы килмәде аның. Тыштан: "Хәлим улым, чык! Мунчаны юып чыгардым, миллекне пешердем, чык!" дигән тавыш ишетелде. Шуны гына көткән Хәлим дәррәү кузгалып ишек алдына чыкты. Әле кичә генә аның рухына Коръән чыгарылган чирамлек аша үтеп, пар бөркеп торган мунчага кереп чумды. Төшке ашны бергә ашадылар. Юынып, кырынып алган Хәлимне танырлык түгел иде. Сония улына сыкланып бет алмады. Күзенә генә карап торды. Халыкта булай текәлеп караучыга күзенә керердәй булып карый диләр. Яратып, сөеп, үтә дә үз итеп, газиз итеп карау иде Сониянең. Ул әле дә булса айнып җитә алмый. Нинди бәхеткә тарганын белә белүен, әмма бу шатлык сөенечен аң зихене аша үткәреп бетерә алмый иде әле. Сониянең сөйләшер сүзләре күп җыелган икән. Улына авыз ачарга да ирек бирмичә сөйләде дә сөйләде. Хәлим күбрәк тыңлап торды. Нәрсә сөйләсен инде ул? Ул бит кичә генә чыгып киткән кеше. Сония исә түкми-чәчми авыл хәлләрен сөйләде. Кемнәр үлгән, кемнәр туган, кем йорт салган, кем читкә киткән, кем кияүгә чыккан, өйләнгән, берсе дә калмады. Шулай тәтелдәп сөйләгән җиреннән нәрсәдер исенә төшеп, кинәт туктап калды ул. Авыр сулап алды да теләр-теләмәс кенә әйтеп куйды. "Сине армиядан көтеп алган Нәфисә кияүгә чыкты бит, балам." Хәлим чәйни торган ризыгын йотып җибәрә алмыйча, күзле бүкән кебек катып калды. Кулындагы кашыгын шул кадәр каты кысты, беләкләрендәге кан тамырлары бүртеп, шартлар дәрәҗәгә җитте. Улының иң авырткан җиренә кагылуын чамалап алган ана ике арадагы кискенлекне йомшартырга кереште. "Нишләтәсең инде, улым? Башта гел көтте, минем белән бергә көтте. Сине көтеп, сөйләшә-сөйләшә кичләр, төннәр уздырдык. Мәйтеңне алып кайтып күмгәч, иң беренче сорап килгән кешегә чыкты да китте." Өстәл артында тагын тынлык урнашты. Сония тагын чыдамады. Ана кеше түземсезлеге белән ул Хәлимгә карамый гына әйтеп куйды. "Нәфисәне әйтәм, бик ярата иде сине. Ишеткән, синең кайтуыңны кичә үк ишеткән. Көтү чыгарганда йөгереп килде дә күкрәгемә капланып үксеп елады. Сония апа, Хәлим алса бер көн тормыйм, хәзер чыгып китәм ди. Иремнән бер уйламыйча китәм ди, алсын әле ди, үзе үкереп елый. Көтә идем мин аны, мәйт таптылар бит ди." Тагын тынлык урнашты. Дәшми-нитми генә чәй иштеләр. Әмма Сониянең соңгы сүзе Хәлимнең колагына ныклап кереп калган иде инде. "Тукта, нинди мәйт ул? Хәлим исән булгач, кемне күмгәннәр соң авыл зиратына? Кайсы ананың газиз баласы ята салкын туфрак кочагында? Әнкәй, нинди мәйт соң ул?" Сония сискәнеп китте. Күрәсең, ул үзе дә шул мәйт хакында уйланып утыргандыр. Хәлим кабатлап сорады. "Каян? Ничек таптыгыз сез аны? Таный алмадыгызмыни?" "Эй, белсәң иде, улым, кичәдән бирле җанымны кимерә инде ул мәйт. Кемнеке булсын соң, берәр мәхлук бәндәнекедер. Качкынныкы яки берәр ерак җирдән килгән юлчыныкыдыр. Йөзе бите танырлык булмаган диделәр,
күлмәкләрен карадым, нәкъ синеке иде, ә йөзенә карый алмадым. Хәлимнең йөз чырайына охшаган диделәр дә, шуның белән эш бетте. Ашык-пышык күмеп тә куйдылар. Ну бит, һәр кешенең башкалардан аерылып тора торган җире була. Сөяк, кан, тире күзәнәген, тагын чәче, миңе. Ниндидер врачлар да килде, кагазлар тутырдылар, миннән куллар куйдырттылар. Шак аягына басып торган хатынны көйләү әллә ни авыр булмагандыр шул. Аннары изли-изли арып та биткән булганнардыр инде. Бөтен район милициясен, солдатларны аякка бастырдым бит мин. Этләр белән дә эзләп карадылар. Урман юлын аркылыга, буйга айкадылар. Шул вакыт шыгырдап урам капкасы ачылды. Сония белән Хәлим дәррәү капка янындагы тәрәзә янына килделәр. Керергәме юкмы дип икеләнделәр бугай, капка яртылаш ачылган килеш шактый торды әле. Бираздан капка арасыннан Ак бабайның башы килеп чыкты. Аның артыннан күмәк хуҗалык рәисе Фәнил Рахматуллин күренде. Килт итеп Хәлимнең Фәнил Гыниятовичка биргән вәгъдәсе исенә төште. Ул кичә юкла былтыр җәй МТМдагы ватык комбайнны караштырып, ашлык сугарга төшәргә сүз биргән иде. Ә менә ничек килеп чыкты? Ничек итеп аның күзенә карар ул? Кунаклар бик озак керделәр. Сония әллә кире чыгып киттеләр инде дип уйларга да өлгермәде, ичке үй ишеге ачылып китте. Чылан караңгылыгыннан Ак бабайның аппак кәҗә сакалы суырылып чыкты. Бираздан пеләшләнә башлаган башын кул яулыгы белән туктаусыз сыпра-сыпра Фәнил Гыниятович килеп керде. Кеше куркытып йөргән картлаш син булдыңмы ни әле, ә? Зөфәр барыбызның да башын бота битерде. Бөтенләй өлгереп ир-егет булып кайткансың димме? Бераз ябыккансың икән. Шулай сөйләнә-сөйләнә башта Ак бабай килеп күреште. Аннары күмәк хуҗалык рәисе кулларын сузды, карт һаман сөйләнүендә булды. Аллага шөкер, исән сау кайткансың. Анаңның күз яшьләре өчен килеп ирешкәндер сиңа Худайның бу мәрхәмәтләре. Әмма бик зур шелтәм дә бар сиңа, олан. Еракка, күпкә китәсе булгач, әнкәңгә генә булса да хәбәр итәргә кирәк иде. Монда дөньяның өсте аска килде. Җитмәсә, икенче бер Худа бәндәсенең салкын гәүдәсен сиңа дип әзерләнгән кабергә салдык. Ул нишләп, ничекләр генә түзеп ятадыр инанда. В общем, әйтмичә китеп әйбәт эшләмәдең син, олан. Хет әнкәңне кызганырга иде. Каушап калган Хәлимнең хәленә кереп, Сония сүзне үзенә алды. Хей, Сабир абый, 1 ел кайда яшәгәнен үзе дә белми бит ул. 1 еллык гомеренең бер бертек мизгелен дә хәтерләми. Ялгыштырган нараны, бутаганнар, алай тиз генә ябышмәле син. Ничек инде югалган? Менә шулай, урман юлы буйлап кайтып килгәндә ике карчык зиһенен алган балакаемның. Шуннан берни дә белми. Әнкәй, ярар инде, үзем дә сөйли алам бит. Әнкәсенең сүзен бүлеп, үртәлебрәк әйтеп куйды Хәлим. Да, хәлләр. Ато без монда әллә нәрсәләр уйлап бетердек, дип сүзгә кушылды Фәнил Гыниятович. Нишләргә җыенасың соң? Иртәгә идәрәгә кил, сөйләшербез. Хәлим һаман дәшмичә тора иде. Аны кыен хәлдән бу юлы да әнкәсе коткарды. Юк әле, юк, Фәнил балам. Җибәрмим әле мин аны колхоз эшенә. Шак аягында басып тора, күрмисеңме? Бераз хәл алгач, тәненә ит кундыргач барыр. Ачуланма нитмә, бераз өйдә торсын. Ярар, ярар, Соня апа, бер сүзем дә юк, бер дә борчылмасын, эш булачак диюем генә. Сүз сүзгә ябышмады. Моны Ак бабай да, Фәнил Гыниятович та, Сония белән Хәлим дә бик яхшы беләләр иде. Шуңа күрә дә кунаклар озакламады. Ничек кергән булсалар, шулай ук тиз генә чыгып та киттеләр. Хәлимнең күңелендә авыр тойгы калды. Югыйсә, бөтенесе дә тәртиптә бит. Тик элекке җан тынычлыгы каядыр юкка чыккан. Хәлим хәтта аерым минутларда нигә кайттым икән мин монда дип тә уйлап куя иде. 1 еллык тормышының гомер баскычыннан үзелеп төшүе, Нәфисәнең кияүгә чыгуы, аның исеме белән күмелгән мәет, 2 сихерче карчыкның авылда йөрүе, буларның барысы да Хәлимнең күңелендә кабат кабынып киткән өмет, сөенеч, хыял, яшәү утын өреп сүндергә маташалар иде. 7нче бүлек.
Кишин Хәлим абзар артындагы утыргычка чыгып утырды. Аларның йорты калкулыккарак урнашкан. Шуңа күрә бөтен авыл аермачык булып күренеп тора. Хәлим кичкә авыл утларына карап узак утырды. Көтү инде күптән кайткан, шуңа күрә авыл урамнарындагы җанлылык сизелми диярлек. Уйларны барларга, хис-тойгыларны чарларга, фикерне бер ноктага тупларга иң кулай вакыт бу. Ә бит уйлап баксаң, уйланырга уйлар бар икән. Юк әле. Соңгы сәер хәлләр хакында гына уйламый Хәлим. Анысы хакында уйлап бетерергә гомер дә җитмәс мөгаен. Гомумән, Хәлимнең үз гомерендә бер генә тапкырда тормыш хакында, яшәү гаме, кытылгысыз язмыш, үткән һәм киләчәк хакында тукталып, үз күңеле белән бергә-бер калып, уйланып торганы булмаган икән. Менә бүген шундый уңайлы чак, беркем дә борчымый, бер бертик мәшәкать калмаган. Хәтта кичкенәдән үк күңеленә кирип, бер туктаусыз рәхәт борчып, жан багырын иркәләп тә, телгәләп тә торган мәхәббәте Нәфисәдә юк инде. Ул үзе дә юк. Юк, бетте китте. Аны инде күмеп куйганнар. Иртәгә эшкә барасы юк. Кич сөйгән яры белән очрашырга чыгасы юк. Хәлим ындыр артында аунап яткан каен агачлары өстенә менеп кунаклады. 3 тау, дөресрәге 4 тау аралыгында урнашкан авылга күз салды. Бер дә булай утырганы булмаган икән шул аның. Әнә нинди матур урынга урнашкан Кампәрле авылы. 4 уйсулык тоташкан урынга. Кичкенә үзәнлеккә генә сыеп бетә алмыйча, кайбер йортлар шат булып, янәшәдәге тау битләренә үк менеп киткәннәр. Аларның кайберләре тау башларында шаулап утыручы мәхәббәт чыршы нарат урманнарының янына ук килеп тез чүккән. Хәлимгә авылның 2 очы гына күренә. 3нче очы күренми. 4нче очның иң соңгы йорты аларныкы. Әнә ындыр тыкрыгыннан борылу белән ферма йортларын узасың да урман авызына кирип китәсең. Кичкенәдән калган тойгы, Хәлимнең күп мәртәбәләр күзәткәне бар. Авылдан чыгып киткән кешеләрне бу кара урман шымлы, йырткыч авызы белән кабып йота кебек иде. Кампәрле авылы хакында әллә ниләр сөйлиләр. Сөйләрлек тә шул. Тайга урманының иң ерак ишенә кергән авыл. Аннан да ерак авыл юктыр. Юнле башлы юл да юк. Бердән-бер юл кирегә Кампәрледән 45 чакрым ераклыкта урнашкан район үзәгенә алып чыга. Бу юл буена тезелеп утырган авылларның күбесе Марый авыллары. Аларның Кампәрлегә иң якыны 15 чакрымда. Кара урман йоткан бу татар авылының тарихы хакында Хәлимнең күп төрле мәзәк тә, гыйбрәтле дә риваятләр ишеткәне бар. Иң хәтердә калганы сихерчеләр хакындагысы. Имеш, хәзерге Кампәрле авылы урынында Тайга үзәнендәге бер кичкенә үзәнлектә сихерче карчыклар гаиләсе яшәгән. Бу урынны аучылар читләтеп узган, ә сихерчеләр үзләре кешеләргә зыян салмаганнар. Әмма начарлык кылырга тырышкан бәндәләргә бик мәрхәмәтсез булганнар. Бер ырым белән кешеләрнең хушларын ала алганнар, кул-аякларын буынсыз, хәлсез иткәннәр. Иң хәтере аларны аңсыз, хәтерсез калдырганнар. Тукта. Хәлим белән булган хәл бит бу. Аңсыз, хәтерсез, хушсыз, әллә шул сихерчеләр килеп чыкканмы? Нишләп инде? Авыл кайда да теге сихерче карчыклар кайда? Ә бит бабасы кайчакта сөйли торган иде. Авылга безнең нәсел нигез салды дип әйтә иде. Аюлар нәселе. Әйе. Хәлимнең бик борынгы бабалары көч гайрәтләре белән аюдан ким булмаганнар. Беләк юанлыгындагы агач куакларны җирдән суырып чыгарып, 10 адым читкә ыргыта алганнар. Авылның тарихында фаҗигале хәлләр еш булып торган. Бу тирәдә яшәп яткан сихерчеләрнең тынычлыгын, бәхет һәм әйбәт җир урын эзләп килеп чыккан берничә татар гаиләсе боза. Татарлар башта берничә йорт салып, әлеге сихерчеләр янәшәсенә урнашалар. Алар һәр төрле авыруны, күңелсезлекне шул сихерчеләрдән күрә башлыйлар. Ике арада ызгыш талаш чыга. Бер гаиләгә икенчесе, өченчесе өстәлеп, шактый ишәйгән авыл сихерчеләргә каршы чын-чынлап көрәш ача. Ниһаять аларны куып җибәрәләр. Гаилә башлыкларын тотып алып, агачка бәйлиләр дә ут төртәләр. Иң гаҗәбе шунда ки, соңыннан тирә-якта Кампәрле авылы кешеләренең үзләрен дә сихерчеләр дип атап йөртә башлыйлар. Кампәрле атамасы да шуннан килә. Кам-пәриле, ягъни сихерле пәриле. Ә бит иң беренче кешеләр авылны Шүриле дип атамакчы булганнар. Әмма бу исем авылга ябышып калмаган. Хәлим әлбәттә аңлый. Аның үз гомер тарихында да ниндидер сихер катнашкан. Тик нинди сихер,
нинди зәхмәт аның язмышы белән шаяртмакчы булгансың? Бу хакта ул әлегә белми. Кайчандыр ерак бабалары кылган хилаф эшләре өчен урманга качкан сихерчеләрнең үч алуымы? Алар бик озак, берничә 100 ел да яши алалар ди бит. Сихерчеләрнең балалары, оныклары да исән булырга мөмкин. Уйлый Хәлимнең баш тубалы шартлар дәрәҗәгә җитте. Аның зиһененнән бу сихер белән бөтенләй акылдан шашмасам ярар иде дигән уй йөгереп үтте. Әйе, аңа бу хакта күп уйларга ярамый. Бу галәмәтләргә барыбер акыл ирешерлек түгел. Бөтен булганны күргәнне калдырып, тормышка кайтырга, җиргә төшәргә, бөтен шик-шөбһәләрне оныттырырлык берәр хезмәткә керешергә кирәк. Иртәгә үк идарәгә барып, иң авыр эшне сорап алачак Хәлим. Тормышны җайларга күптән вакыт инде. Өйне яңартырга, абзар кураны рәтләргә, малны ишәйтергә, өйләнеп җибәрергә. Нәфисә, Нәфисә, бер елда көтмәгәнсең бит. Мәйет дип инде. Күңелең, җан бәгырең сизмәдемни соң? Уйлаган әйберең алдыңа килер дигәннәр бит. Хәлим Нәфисә хакындагы уйларын төйнәп тә бетерә алмады, ихата ягыннан үтә дә таныш, газиз тавыш ишетелде. Сания апа, Хәлимне күрергә буламы? Хәлим бу тавышны 1000 миллион тавыш арасыннан танып алыр иде. Җанны эретеп җибәрә торган, йөрәкне төпсез чыңгылга ата торган сихри тавыш иде бу. Нәфисә икән әле. Белмим шул, ярый микән соң. Син бит ир хатыны. Иртә белән әйттем бит инде, кермә дидем. Беләм дә соң, күз чите белән генә карыйм әле үзенә. Әллә ул түгелдер. Күмдек бит без аны кара җир куйнына, Сания апай. Үзем күрдем бит. Ләхеттә ята иде. Менә шушы учларым белән балчык эшереп күмдем. Хәлим түгелдер ул. Әстәгъфирулла, тәүбә диген Нәфисә кызым. Нишләп мин үз улымны танымыйча торыйм ди? Бөтен җире дә үзенеке. Түшәккә салганда да бөтен тән җирен карап чыктым. Күзләре дә күм-күк. Мине дә нәкъ үз урынында. Ачуланма, Сания апа. Аптыраганнан әйтәм инде. Бик яратам бит мин аны, оныта алмыйм. Төшләремдә күрәм. Кычагын җәеп килә, көлә-көлә килә. Инде кычаклаштык дигәндә генә аюга әверелә дә куя. Абау, бигрәк сәер төшләр күрәсең икән син, Нәфисә кызым. Мәймүнә әбиеңә барып эшкертеп карамыйсыңмы соң? Эшкер алса, Хәлимгә булган сөюемне алдырыр идем мин, Сания апакаем. Җәзаланам бит. Иремдә сизенә буга инде. Шулай да барып карадым. Мәймүнә әби дә берни эшләт алмады. Йөрәккә, җан бәгыргә кагыла алмыйм, дивана итәрмен дип куркам ди. Шулай шул. Йөрәккә кагылма, өрәк итәрсең дигәннәр бит борынгылар. Тынлык. Хәлим ышыккарак керде, пысып тыңлавын дәвам итте. Әле кайда соң ул, Сания апа? Белмим шул, кызым. Йөри инде шунда. Башына җиңеллек килмәсен дип куркам. Үзенең 1 ел югалып йөрүенә һаман ышанып җитә алмый бәгырем минем. Бик үзгәргәнме, Сания апа? Нәфисә кызым, бик күрәсең киләмени соң? Үзгәләнүеңә аптырап әйтәм. Гөнаһсына кереп булса да әйтим инде. Ындыр ягында, бакча тирәсендә йөри ул. Бар, тиз генә кереп күрешеп чык. Озак торма, кеше мазар күрсә, языгы миңа була, белеп тор. Бар, кызым, син аны барыбер бер күрергә тиешсең. Юкса сезнең икегезгә дә тормыш булмаячак. Аннары бик үтенеп сорыйм, күңелен җилкендермә. Сезнең арада буласы булган инде. Синең үз тормышың, аның үз язмышы. Шуңа күрә күңелен авырттырып, өметләндереп йөрмә. Юк, Сания апа. Бар, тиз бул. Мин кире уйлаганчы. Рәхмәт, Сания апа. Мәңге онытмам бу яхшылыгыңны. Ындыр якка чыга торган капканың келәсе күтәрелүгә, Хәлим утынга кайтартылган бүрәнә өем артына чүгәләде. Нәфисә түргә узды. Бакчаның әле бер башына, әле икенче башына йөгерде. Кыйма аша үрелеп күрше бакчаларны, ур куенында челтерәп яткан чишмә буйларын карады. Хәлим! Хәлим! Нәфисә бер тын йотылып тыңлап торды да, Хәлим качып торган бүрәнәләр янына килде. Йөрәге нидер сизенә иде аның. Хәлимнең янында, якында булуын ул тоеп белә ахры, әмма күзләре томана сукыр иде шул. Нәфисәгә шунда әллә нәрсә булды. Ул утын иеменә якын ук килде дә, күзләрне камаштырырлык ак төстәге каен агачын сыйпап үз алдына. Хәлим, Хәлимкәем, кайдасың син? Дип үрсәләнеп эндәште. Аннары йөзен куллары белән каплап, кычкырып елап җибәрде. Терсәкләренә капланып, сулкылдап басып торган Нәфисәнең калтыранган тәнен Хәлим телсез, аңсыз калып карап торды.
Ул бу минутта сулу алудан да туктап калды ахры. Йөрәге күкрәгеннән калкынып, дөп-дөп итеп бүрәнәгә бәрелеп тибә кебек. Нәфисә өзгәләнде. Хәлим, агачка әверелдең мәллә син? Үзенең моннан соңгы тәртибен Хәлим берничек тә аңлый да аңлата да алмас иде. Төштәге кебек кенә. Менә ул кайын әрдәнәләр артында багана кебек катып торган җиреннән чыкты да, чарасызлыктан нишләргә белмәгән Нәфисә янына килде. Куллары белән сак кына аның иңбашларына кагылды. Үксеп-үксеп сулкылдаган Нәфисә Хәлимнең кулларын башта тоймады. Әмма тоеп алгач, сискәнеп читкә тайпылмакчы булды. Хәлим аны көчле куллары белән кочып алды, бер мыскал читкә тайпылырга да ирек бирмәде. Нәфисә. Хәлим? Әйе, бу мин, Нәфисә. Юк, белмим, бәлки минем өрәк кенәдер. Ай, Хәлим, юкны сөйләмә. Мин синең кулны әйбәт беләм. Көчле, куәтле, шул ук вакытта йомшак, назлы куллар. Нәфисә, дәшмә, Хәлим. Беләм мин синең нәрсә хакында сораганыңны. Әйе, мин кияүдә. Сине югалтуга, ялгызлыгыма, сагынуыма, кара кайгыма түзә алмыйча чыктым, Хәлим. Мин барысын да беләм, Нәфисә. Тыңлап тордым. Син кая югалдың, Хәлим? Белмим, Нәфисә. Белсәм иде ул. Алай да буламыни, Хәлим? Була икән шул. Кемнең бәддугасы төште икәнсең безгә, я Ходай? Ходайныкы да, Иблиснеке дә түгел. Ике албасты карчыгының сихрына эләктем мин, Нәфисә. Менә гомерем бетмәгән булгач, тагын сезгә кайттым. Хәлим Нәфисәне үз итеп, бөтен назын, җылысын биреп кучаклады. Аның башын үз күкрәгенә салды. Нәфисәгә бу гына аз тоелды. Ул ялкынлы сулышы, утлы иреннәре белән Хәлимнең иреннәренә үрелде. Хәлим аңа каршы омтылды. Әмма үзелеп сагынган, сөю ләззәтенә сусаган иреннәр бер-берсенә кушылды дигәндә генә башын читкә борып, Нәфисәнең дерелдәвек тәнен читкә этәрде. Юк, Нәфисә, син хәзер башка кеше хатыны. Кирәкми күңелләрне ымсындырмыйк, җанны талкамыйк. Нигә мине читкә этәсең, Хәлим? Нигә рәнҗетәсең? Безнең язмышлар аерылган, Нәфисә. Күзеңне ач. Тормыш бу. Ачы хакыйкать бу. Тик белеп кенә бетермим әлегә. Үзең әйтмешли, нәрсә булды бу? Ходай каргадымы? Әллә Иблис шаярттымы? Их, Хәлим. Хәлимкәем минем. Мин бит сине һаман өзелеп яратам. Синең белән ятам, синең белән торам, син дип яшим, син дип үләчәкмен дә. Үлмәле, Нәфисә, яшә. Матур-матур балалар үстерерсез. Бала дисең син, Хәлим. Юнләп йоклаганым да юк бит ирем белән. Сине сагынам мин. Башка тәнгә ырнасым да килми, ширканам. Кинәт Нәфисәнең аң зиһенен бер уй сызып үтте. Ул сикереп торды да, Хәлимнең башын назлап ике учына куйды. Хәлим, минем синнән бала табасым килә. Синең балаңны үстерәсем килә. Әйдә йоклыйк әле, сөешә, яратыша бер йоклыйк әле. Нәрсә сөйлисең син, Нәфисә? Мин сине назга күмәчәкмен, Хәлим. Бөтен җан, тән күзәнәкләреңне үбеп чыгачакмын. Ахырдан бер матур малай табып бирәчәкмен. Хәлим, ишетәсеңме? Минем бала табасым килә. Синең балаңны табасым килә. Нәфисә кинәт җиргә тезләнде. Хәлимнең аякларын кочаклап алды, үрсәләнеп ялварып аңардан бала сорый башлады. Хәлим каушап калды. Кичәге көннән бирле мингрәүләнеп торган башы тәмам акылдан шашар дәрәҗәгә җитте. Ул шулай аптырап карап торган арада ихата ягыннан әнкәсе килеп чыкты да, Хәлимнең аякларын кочаклап елап яткан Нәфисәне торгызып, балаларча үгетли ишек алдына алып чыгып китте. И балакаем, бетеренмә ул кадәр, кеше көлдереп тавышланып йөрмә, бар, кайт, ирең көтәдер. Башка килеп йөрмә, яме? Нишләтәсең инде? Ходай Тәгаләгә шулай кирәк булгандыр. Әнкәсе Нәфисәне алып чыгып киткәч тә, Хәлим бераз вакыт хушын җыя алмыйча торды. Нәфисәдән аерылуга аның күңелендә генә түгел, бөтен тормышында бик мөһим бер кыл шартлап өзелгәндәй булды. 8-нче бүлек. Хәлим тормышка авыр кайтты. Үткәндәге гомеренең һәр шаһите белән очрашу күңелен тетрәндереп куя. Жан багырына көтелмәгән җәрәхәтләр сала иде. Читтә йөреп кайту гына түгел шул. Үлеп, күмелеп, кабат якты дөньяга туып кайту белән бер аның бу язмышы. Иң аянычлысы шул, ул үзенең 1 еллык гомере хакында берни дә белми. Бер бертик хатирә, бер мизгел гомер, гөлт итеп кенә булса да кабынып алган бер күренеш,
мажара булсын иде дә бит. Баштарак Хәлимнең кайтуына сөенгән кебекләр иде. Өйләренә килеп хәлен белүче авылдашларының исәбе-хисабы булмады. Кайтканының икенче көнендә үк Ак бабай белән Вәсимә карчык бер түгел 1000 кергәннәрдер. Ак бабай 80 яшькә якынлашып килүенә карамастан, хуҗалыкта умартачы булып эшли. Авылның иң мөхтәбәр, хөрмәтле кешеләреннән. Берничә ел элек кенә тергезелгән мәчеттә имам булып та тора. Әмма карагырух динче дә түгел ул. Һәр төрле дару үләннәре җыеп, аларны киптереп, кайнатмалар эшләп халыкны давалый. Җае килгәндә эшкереп-төшкереп куярга да күп сорамый. Ялгызы яши. Кампәрленең икенче башында торучы кызы килеп, картның өй тирәсен, өс башын караштырып китә. Вакыт булган саен Сания да кирип йөри. Үзләрендә камыр әйберләре пешкән көннәрдә табынга утырыр алдыннан Ак бабайга күчтәнәч кертеп, ризыкка фатиха алып чыга. Бу юлы да Хәлим кайту шатлыгыннан Сания әллә күпме тәм-тем пешереп куйган. Хәлим сынап торды. Менә хәзер әнисе табында өелеп торган кабартма бәлешләрнең иң матурларын гына сайлап алачак та, аппак сөлгегә төреп, күршедәге Ак бабайга йөгерәчәк. Әмма бүген Хәлим ялгышты. Әнисе бер каяда чыгып йөгермәде. Стенадагы сәгатькә күз сала-сала табын хәзерли башлады. Өй буенча тыз-быз йөрүче әнкәсенә карап бер куанды, бер борчылды Хәлим. Куанды, сөенде, чөнки әнкәсенең кызлар кебек өлгерлеге, җитезлеге, уңганлыгы бөтен өйгә ниндидер сихри бер дәрт һәм көрлек яктырып тора иде. Әмма бу тышкы тәэсир генә. Улының кайту шатлыгыннан гына шулай очынып, юк, очып йөри ул. Чынлыкта исә аның күңел түрендәге, җан бәгырендәге сагышын үлчәп тә, аңлап та бетерү мөмкин түгелдер. Яшьтән үк ирен югалтып, гомер буе авылдашларының битәрен ашып яшәгән бу хатынга Ходай Тәгалә тагын бер сынау җибәргән. Улын тартып алган, ул гына да түгел, аны кабат кайтарып, күңелен тагын 1000 миллион кисәкләргә телгәләгән. Ничек кенә куанса да, ничек кенә бәхетенә сөенсә дә, йөзендәге тирән җыерчыклар, күп еллар сөрүменнән эшкә баткан, кара бөҗрә эчендә калган моңсу күзләр, агарып бетә язган кыл чәчләр, барысы да Санияның гадәти җир кешесе булмыйча, күк тарафыннан сынау өчен җибәрелгән Хода бәндәсе булуы хакында сөйлиләр иде. Ниһаять, табын әзерләнеп бетте. Ишек артында гына көтеп торган кебек, кинәт тупсада Ак бабай пәйда булды. Аһа, менә кем өчен әзерләнә икән бу кунак табыны? Әссәламуалейкум, балакайлар, исәннәрмесез, саулармысыз? Исәнме-саумы, Ак бабай? Ничек күнегеп беттегезме әле бер-берегезгә? Күнегеп дип, без бит чит кешеләр түгел, Ак бабай. Безгә күнегәсе дә, нитәсе дә юк. Алай димә, Сания кызым. Бер атна читтә йөргән кешегә дә кабат күнегәсең ул. Кайчакта бер көндә кешене үзгәртеп куя. Ә миңа бөтенләй дә күнегәсе юк. Киткәнемә дә 2 генә көн бит әле, дип шаяртмакчы булды Хәлим. Әмма шаяртуы барып чыкмады. Ак бабай белән әнкәсе бер-берсенә карашып алдылар да, Хәлимнең сүзен бөтенләй дә ишетмәгән кебек әңгәмәне дәвам иттерделәр. Менә кызым, сезгә өр-яңа бал, бүген иртән генә аертып алдым, җып-җылы килеш. Мә табыныңа куй, сыйла улыңны. Яңа бал жаңа китә ди ул. Ай, рәхмәтләр генә яусын үзеңә, Ак бабакай. Иртәннән үк иреннәремә тән төшкән иде. Балга булган икән. Хәлим шуны искәрде. Әнкәсе өстәлгә 2 генә чиныяк куйды, димәк табынны 2 кеше өчен генә әзерли. Моны ул Ак бабай белән икесе арасында булачак җитди сүзгә юрады. Ниндидер заговор коралар булар дип уйлады Хәлим, малайларча фикер йөртеп. Сания күп көттермәде, ниндидер сәбәпләр табып, чыгу ягына юнәлде. Хәлим улым, бабаңга чәй ясарсың, яме? Әйдә бер гәпләшеп утырыгыз әле. Гомергә бер ярый ул. Үзем дә узакламам. Хәлимнең Ак бабай белән күп мәртәбәләр бергә бер сөйләшеп утырганы бар-барын. Әмма бүген бөтенләй башка очрак. Ниндидер уңайсызлык сизде Хәлим. Күңеле тыныч түгел иде аның. Йөрәк җилкенүе диләр моны. Шуңа күрә дә әнкәсе чыгып китү белән гаепле кеше сыман өстәл артына бер шөбрәк кирип утырды да тынып калды. Ак бабай Сания ясап киткән чәйне мактый-мактый сүз башлады. Ай, бигрәкләр дә тәмле итеп пешерә инде чәйне Сания. Мәрхүмә карчыгым чәйнең тәмнәре бараның чәйендә. Хәлим дәшмәде. Әйдә, улан, балыннан җитеш. Быел
бал күп булыр мөгаен, чәчәк күп, урман әйбәт. Хәлим һаман дәшмичә утыра бирде. Безнең тормыш урманнан тора шул. Ул бирсә яшибез, бирмәсә иза чигәбез. Әйе шул. Урман дигәннән, Хәлим улан, ул сине дә шактый изалаган ахры, әнә бит, как сөяккә калгансың. Хәлим сүзнең кирәкле изгә төшеп барганын сизде. Димәк, Ак бабай Хәлимнең үткәннәрен ачыклау өчен, һич югы бу хакта күңел кылларын тарткалап карау өчен юлланган. Әлегә ул ачылып китмәскә булды. Ак бабайның үз сүзе. Хәлим улан, киемнәреңә, йөз чырайыңа караганда, бу елда син урманда гомер сөргәнсең. Ничегрәк булды соң ул? Кайда, кем белән яшәдең диюем? Эх, Ак бабай, белсәм иде мин. Алай булмый ул, улан. Күз, караш, тән. Тәнеңнең күзәнәкләре нидә булса ятлап алып кала. Син бит үз акылыңдагы кеше. Күзең күрә, колагың ишетә, тәнең, җаның сырхау түгел. Юк, Ак бабай. Бу сүзне шушында башлык та, шушы урында битерик. Юл читендә ярты сагать шерем итеп кенә алдым. Шуннан башка берни дә хәтерләмим. Уянып китсәм, дөнья кыямәткә әверелгән. Кеше күзенә карарлык та түгел, билләһи. Кызма, алан, кызма, әйдә баштан ук сөйлә әле. Районнан кайтып киләм. Бер ачыклыкны сайлап, җәйлеп утырдым. Ашап алдым, аннары каршы юлдан ике әби килеп чыкты. Ашыкма, алан, сабыр гына сөйлә. Кемнәр иде алар? Ничек киенгәннәр? Капкарадан киенгән ике карчык, таяклары, төенчекләре бар. Бик әйбәт сөйләштеләр. Берәр сәерлек сизмәдеңме? Әллә инде. Нидә булса гаҗәпләндермәдеме сине бу вакытта? Юк, ахры. Алар чиремгә бик сәер генә бер тамга сыздылар. Түгәрәк аның уртасында аркылы-тыркылы куелган таяклар. Үзәккә кагылган чөйдә уенчык кеше сыны, курчак. Үзләре туктаусыз дуга укыйлар. Җил дә ул чыкты, җир тетри башлады. Хәлим үзе сөйли, үзе шул маҗараны кабат күз алдына китерә. Күз алдына китереп кенә калмый, үткәненә кабат кайтып, сәер бер халәткә юлыга. Нә ул тагында атынган кебек, әле бер якка, әле икенче якка тайпылып хәрәкәтләнә башлый. Аңа рәхәт. Ниндидер салкын җил, сулы шалгандагы кебек, аны суырып ала да өскә алып менеп китә. Хәлим мәтәлә-мәтәлә күк катындагы ястык болытлар өстенә килеп төшә. Хәлим күзләрен ачканда, Ак бабай аны түшәккә сузып салган, изүләрен бушатып азаплана иде. Үзе бер туктаусыз дуга пышылдый. Хәлим бик тиз айныды. Аңа Ак бабай алдында бик тә уңайсыз иде. Әллә нәрсә генә булды шунда, ачуланма инде, Ак бабай, яме? Әле һаман да буыннарымның егәрлеге юк. Буыннар дисең дә, сине сихерләп бозып җибәргәннәр, улан. Хушыңны, аң зиһенеңне, хәтереңне алганнар. Нәсел өчен кайтаручылар ише бу. Мин моны шундук аңладым. Бик авыр сихер, бик әшәке зәхмәт. Белмим, аны кем генә җиңә алыр икән? Нигә? Нәрсә өчен миңа шулай үчләнәләр соң, Ак бабай? Минем бит бер кемгә дә начарлык кылганым юк. Алай димә, улан. Кеше җиде буын бабасына кадәр бөтен хилафлыклар, гөнаһлар өчен җавап бирергә тиеш. Миңа нишләргә соң хәзер, Ничек яшәргә бу килеш? Мин бит бу якты дөньяда бар да, юк та. Бик алай ук бетеренмә, алан. Берәр җае чыгар, Ходай теләсә. Кара әле, бая син ниндидер тамга билгене телгә алдың. Әйе, яшел чирәм өстенә ком чәчеп сызылган боҗра. Аның эчендә тәре рәвешендә салынган ике таяк. Уртада чөй, чөйдә курчак, шул гына. Шул гына түгел шул. Бу бик шомлы фал, улан. Ак бабайның тавышы калтыраныбрак чыкты. Бу билге бик борынгы дәверләрдә шушы урманда яшәгән сихерчеләр тамгасы. Ничек инде? Эй, улан, бу бик ерак тарих. Менә син кышка әверелеп, күккә очып менә алсаң, аннан астагы җир дөньясына күз салсаң, күрер идең. Безнең авыл нәкъ шул тамга рәвешендә утырган. 4 оч, 4 урам. Авылны Билбау кебек нарат чыршы урманы чырнап урап алган. Ә курчак? Курчагы хикмәтлерәк күрәсең. Авылның нәкъ урта бер җирендә сер булырга тиеш. Курчак шуңа искәртә. Ак бабай, бу урын Нәфисәләр йорты кашында үсеп утыручы
тупыл агачына туры килә бит. Шулай икән шул. Бераз сөйләшмичә тордылар. Хәлим бу авыр хәлдән чыгу юлын бик тиз тапты. Ак бабай, әйт әле, зиратка күмелгән мәйет белән нишләргә соң инде? Мин бит исән. Ул хакта уйларга да куркып торам. Бу бик җитди эш. Аллаһы Тәгаләне үчекләгән кебек була бит. Кабердән мәйтне кабат казып алу мактана торган эш түгел. Афәт чакыру белән бер ул. Алмыйча булмыймы соң? Ятсын шунда таныш кына. Булмый диләр шул. Ул да кемнеңдер газиз улыдыр. Излиләрдер. Менә син эзләгән кебек. Авыл советына хәбәр килгән инде. Алдагы атнада казып алачаклар. Мискин. Үлгәч тә тыңлык таба алмый изашигә мәрхүмкәй. Беләсеңме, Ак бабай? Кайчакта шул хакта уйлыйм. Минем гүя җисми тәнем кабердә ята, ә җан йөрәгем җир өстендә йөри. Менә хәзер синең белән минем йөрәгем сөйләшеп утыра кебек. Юк, кирәкмәс, Хәлим улан. Алла исемен кушып тәүбә ит. Нинди йөрәк инде син? Йөрәкнең тәне ал, күзе ут була бит. Син күбрәк бакча түренә утыртып куелган кылга карашкыга охшагансың. Киткелдәп көлеп торган Ак бабайга кушылып, Хәлим үзе дә шаркылдап көлеп җибәрде. Бу аның билгесез сәфәрдән кайткач беренче көлүе иде. 9нчы бүлек. Бер көнне күршедәге Вәсимә әби имче дип даны чыккан Мәймүнә карчыкны алып килде. Бу карчыктан Хәлим кичкенә чактан ук куркып үсте. Кампәрледә аналар тәртипсез балаларын куркытканда гел Мәймүнә исемен искә төшерәләр иде. Сихерче Мәймүнә алып китәр яки Мәймүнәгә бирәм дип орышучы хатыннарны авылда әле дә адым сайын ишетергә була. Менә шул Мәймүнәне Хәлимнең аң хәтерен дәвалау өчен алып килделәр дә инде. Әнкәсенең соңгы көннәрдә Мәймүнә исемен еш кабатлавын хәзер генә аңлады Хәлим. Имеш ул 41 ныгыт борчагы белән фал ача. Имеш ул малларның арка сөяге белән имли. Мәймүнә бик сәер карчык булып чыкты. Күп сөйләшми. Сөйләшкәндә һәр сүзен әйтергәме инде юкмы дигән кебек тешләре арасыннан кысып чыгара. Хәлимгә күз ташлау белән имче Мәймүнә Вәсимә карчыкның колагына нидер пышылдап өлгерде. Күрше әби гаҗәпләнү кыяфәте чыгарып, башын чайкап куйды. Хәлимгә буларның барысы да кызык тоелды. Ул ясаган чәен ичеп бетерде дә чыгып китмәкче булды. Аның юлын әнкәсе бүлде. Чыкмый тор әле, улым. Менә Вәсимә әбиең белән Мәймүнә абыстай сине эшкереп алмакчы булалар. Бездән калмасын. Ачуланма да, битәрләмә дә, яме, улым. Әйдә үзләре теләгәнчә булсын. Бәлки чынлап та яхшырып китәрсең. Аң зиһен тәрәзәң ачылыр, хәтерең кайтыр. Мин бит бер сүз дә әйтмим, әнкәй. Әйдә эшкерсеннәр лә. Мәймүнә карчык кулындагы кечкенә янчыгын түр түшәккә җәелгән япма өстенә чишеп ташлады. Нәрсәләр генә юк иде бу сәер төргәктә. Ныгыт борчаклары, арыш ботакларыннан телеп ясалган шакмаклар, җәнлек тыштырнаклары, каурыйлар. Булар арасыннан озынча, әмма яссы ике сөяк шапылдап төште. Хәлимнең йөрәге жу итеп китте. Тәненә салкынлык йөгерде, кул беләкләрендә каз йоннары кабарып чыкты. Хәлим бала чактан ук сөяктән курка. Урманда йөргәндә яңгырдан ышыкланам дип бер кечкенә тау куышына кергәч, кеше скелетына тап булган иде ул. Сөяккә калган бу бәндәнең өстенә йыртык-йыртык чүпрәк каплаганнар диярсең. Баксаң, кибеп каткан тире кисәкләре шундый тәэсир калдыра икән. Хәлим шул вакыйганы күз алдына китереп, ширканып, калтыранып куйды. Мәймүнә карчык үз эшен яхшы белә. Ул ниндидер кипкән үлән бәйләменә ут төртеп, өйне ыслата башлады, чебен куган кебек тәрәзәгә, ишеккә табан ишарәләү хәрәкәтләре ясады. Өй эче әчкелтем төтен исе белән тулды. Бу төтен сулыш алганда укшыта язып үпкәгә кереп тула да, шулай ук укшыта язып кире чыга. Хәлимне бүлмә уртасындагы артсыз урындыкка утыртып куйдылар. Тәрәзәләрне томаладылар. Сания кай арададыр күршедән тагын ике карчык алып кергән. Хаят әби, Мөршидә түти һәм Вәсимә карчыклар аларга кушылып Сания үзе дә өй пычмакларына таралып утырдылар. Дүртесе дүрт якта белгән дугаларын укый башладылар. Хәлимнең ишеткәне бар. Кара рухлар, шайтан сыңарлары пычмакларда булучан икән. Эшкергәндә аяк тыгып, койрык булгап тормасыннар өчен һәр пычмакка сакчы беркетәләр. Тәрәзәләрне каплап куйгач, бүлмәгә шымлы караңгылык иңде. Тәрәзә япмалары читеннән эчкә сузылган яктылык, бер нинди кояш нурлары да түгел, гүя әллә нинди әкияти затлар, озын төз бармаклары белән бура араларындагы сүз тулымнарына ябышып торалар төсле.
Ара-тирә бу бармак нурлар уйнап кыймылдап китәләр. Менә алар очлы тырнакларын сүсләрдән тартып алырлар да, бүлмә уртасына җыелып килеп, Хәлимнең бугазына ябышырлар кебек. Хәлим үз уйларыннан үзе куркып китте. Бөтен көчен җыеп, игътибарын имче карчыкка юнәлтте. Мәймүнә әби иң элек теге җәлпәк сөякләрне кулына алды. Аларны бер-берсенә аркылы куеп, бармаклары арасына кысты да, Хәлим каршында сәгать әйләнеше буенча кул хәрәкәтләре ясый башлады. Шундый ук хәрәкәтләрне Хәлимнең баш түбәсендә, арка ягында башкарды. Шул мәлдә Хәлим Мәймүнә карчыкның йөзенә игътибар итте. Күзләре йомык иде аның. Үзе бер туктаусыз нидер көйли. Көй дә түгел ул, ниндидер ыжылдавык тавыш, иске курай кебек. Менә ул кулындагы сөякләрне Хәлим алдына идәнгә куйды. Куйды да бер-берсенә аркылы яткан сөякләр өстеннән кулларын йөртеп эшкергәндәй итте. Аннары түшәк өстендә чәчелеп яткан бер кушуч ныгыт борчагын барып алды. Тезләнеп аларны сөякләр өстенә куйды. Борчаклар сөяккә бәрелә-бәрелә тирә-якка тәгәрәде. Кайберләре сөякләрнең үзләренә килеп сыенды. Берничәсе ишек төбенә үк китеп барды. Ә берсе бөтенләй дә гаҗәпкә калдырды. Идәндә сикергәләп торды да, өстә яткан яссы сөякнең нәкъ астагысы белән кисешкән урта бер өлешенә сикереп менде һәм 2-3 мәртәбә селкенеп куйганнан соң тынып калды. Ул Мәймүнә карчык кулыннан аска төшеп киткән иң соңгы борчак иде. Нигәдер имче аңа бик озак карап торды. Әмма Хәлим бүлмә караңгылыгында кеше йөзен ачык күрү мөмкин булмаганлыктан, аның киенүен яисә сөенүен ачык кына белә алмый калды. Хәлим үзенең ман-матиргә батуын тойды. Сулышы кысылды, ниндидер бер көчкә буйсынып күзләрен йомды. Әмма егылмады. Селкенергә дә ирек бирмичә, шул ук сихри көч дүрт ягыннан да терәп тора кебек иде. Шулай ярым хушсыз күпме утыргандыр. Бер вакыт аның колагына Мәймүнә карчыкның басынкы тавышы килеп иреште. Төтәс хатыннан, кыздан, кара күздән, зәңгәр күздән, яшел күздән, кыңгырт күздән, усал күздән, картлардан, яшьләрдән, ятлардан, дуслардан. Бу җыр һаман якыная барып, ниһаять колак төбендә үк яңгырый башлады. Аның белән бергә Хәлим дә кабат тормышка кайткандай булды. Мәймүнә карчык килеп укыган мәҗүси дұганың соңгы сүзләре яңгыраганда, Хәлим өй эчендәге шылт иткән тавышны да ишетерлек дәрәҗәдә айнып җиткән, аңына кайтып өлгергән иде инде. Тфу, бетсен, китсен, 70 агач башына, азганга, тузганга, тигәнәккә, туфракка, җилгә очкан яфракка, тфу, үтсен, китсен. Кемдер тәрәзәләрдәге япмаларны ачып җибәрде. Игә ургылып көн яктысы кирип тулды. Бу яктылык игә керү белән генә шикләнеп калмыйча, ниндидер үҗәтлек белән андагы кешеләргә ябырылды. Ник мине кертми тордыгыз дигән кебек, әле берсенә, әле икенчесенә тукталды. Көн яктылыгыннан Хәлимнең дә күзләре камашып тора иде. Әмма бу халат бик тиз үтте. Чөнки адәм баласы яктылыкка бик тиз күнегә. Төнгә караңгылыкка гына күнегә алмый интегә ул. Ә менә көн, кояш хасиятләре аның табигатенә ягылган. Чөнки ул кояш иярчене. Табигать баласы, тереклек иясе, кеше гомере дә шифалы илаһи нур кояш белән турыдан-туры бәйләнгән. Мәймүнә карчык бер-берсенә аркылы яткан сөяк сыныклары янында булаша, калганнар кайда нинди борчак ятуын әйтеп торалар. Әмма үзләре бер тегенә дә кагылмыйлар. Бу борчакларга имче Мәймүнә карчык кына кагыла ала күрәсең. Шулай ныгыт борчакларының 41-дә табып билгеләп куйдылар. Бу эшне үтәп чыккач, карчыклар ниндидер мөһим сүз көткән кебек Мәймүнә карчыкка төбәлеп тынып калдылар. Имче озак көттермәде, борчакларны тотып карый тезеп китте. Хәлим улым, гомерең озын булачак, әмма син аны юлда каңгырап үткәрәчәксең. Әмма ахыры әйбәт көн ягына яткан. Ишек төбенә тәгәрәгән гомер ташың шул хакта сөйли. Атаң-анаң исән сау, менә анаң, ә менә бусы атаң. Әмма аларның икесе ике якка тәгәрәгән, ират ташы капланып төшкән. Нәрсә бу? Үзе тере, үзе үлек. Аңламыйм. Юлдашың хакында ни нәрсә беләләр соң ташлар? Ә менә монда икән. Әстәгъфирулла. Сөйгән ярың кара көчләр, түбән рухлар белән бәйләнгән. Менә бит. Мәхәббәт ташы пичмакка, шайтанның койрык астына кирип яткан. Сине шулай сихерләгәннәр дә, әмма
сөйгән кешеңнең бер гаебе дә юк. Ул ал ягы белән өскә карап төшкән. Ул яшәгән дөнья гына бәлә чыганагы. Менә күрәсеңме? Мәхәббәт ташыннан туп-туры булып сиңа таба ташлар тезмәсе китә. Барысы да кара. Алар сиңа бәлә алып киләләр, кайгы сырыйлар. Ә менә монысы бәхет ташы. Бәхетсезлек ташы белән чагыштырып карасаң, менә ул таш. Бәхетең бәхетсезлеккә караганда арырак шул, улым. Тик борчылма, бәхетең олы синең мәңгелек һәм ихлас. Ул сине гомерең буе озатып барачак. Менә күрәсеңме? Гомер ташыңа янәшә яткан. Сихер ясендә тоям, күрәм, таныйм. Алар икәү, ике кара зат, кара күк фәрештәләре. Аларның юлы шушы нигезгә килә. Юк, шушы нигездән чыгып китә. Мәймүнә карчык сөйли дә сөйли. Идәге карчыклар аның сөйләменә «Субханалла, тәүбә, тәүбә, Ходаем сакласын» кебек сүзләр кыстырып, үз мөнәсәбәтләрен белдереп баралар. Әмма ныклап бүлеп сорарга яисә кушылып китәргә кыймыйлар. Ярамыйдыр күрәсең. Хәлим өчен кызык булар. Аны зурдан кубып беренче мәртәбә эшкерәләр бит. Эшкерүче сихерчеләрне әллә нинди убырлы карчыклар кебек күреп нык ялгышкан икән Хәлим. Әнә нинди итагатьле, мөлаем, ягымлы һәм теләктәш икән алар. Баштарак ныгыт борчакларына бик сәерсенеп караса да, Мәймүнә карчыкны тыңлаган вакытта аларда ниндидер тылсымның, илаһи көчнең булуына тәмам ышанып җитә язды. Хәлим бер нәрсәгә генә аптырап утырды. Беренче карашка бер-берсеннән һич ничек аерылмый торган бу борчакларны Мәймүнә карчык ничек аера ала икән соң? Әле аларның ак һәм кара яклары да бар имеш. Монысы тышкы тәэсир генә. Хәлимнең җан багырына төшеп, серле әрнеш булып яткан уй хәбәрләр дә бар иде имче фалчы сүзләрендә. Ничек инде аның әткәсе исән булсын ди. Хәлим туганчы ук үлгән ул, югалган. Чынлап та югалган гына бит. Аның үле гәүдәсен беркем дә күрмәгән. Бәлки чынлап та исәндер, кайдадыр яшәп ятадыр. Фу, баш җитмәслек хәлләр булар. Сихерчеләр диме? Ниндидер мәхәббәт борчагы сихерчеләр янында яшәүче кызга күрсәтә диме? Монысына бөтенләй баш җитми. Бик сорар иде, фал ачканда имләгәндә сорарга ярамый, йола бозыла ди. Бу хакта әнкәсе дә, күрше карчыклары да белә әлбәттә. Әнә бит, сүзгә кушылмыйча бот чабып утыралар. Ә үзләренең бик тә сорашасы киләдер әле. Мәймүнә карчык эшен төгәлләде, әмма йола моның белән генә бетмәгән иде әле. Ул учларын учка ышкып алды да, кулларын күтәрде, уч ягын аска каратып, Хәлимнең баш очында медер килеп имләү сүзе пышылдады. Җиде диңгез артында, кара урман эчендә бер кара башлы йылан бар, бер мөгезе алтын, бер мөгезе көмеш. Ул йыланны кайчан кеше җитеп босса, бу Хәлимне анда боссын. Яман хаста кире кайта, ак атлы, ак булат кылычлы, ак ябынчы, ак этле, ак ук садаклы, ак күн кигән хаста кире кайта. Кызыл атлы, кызыл булат кылычлы, кызыл ябынычлы, кызыл этле, кызыл ук садаклы, кызыл күн кигән хаста кире кайта, яман хаста кире кайта, кире кайт. Ту. Им-тым такмагын онытылып тыңлап утырган Хәлим сизми дә калды. Аның баш түбәсенә нәрсәдер шәшеп җибәрделәр. Алар Хәлимнең кул башында, кушырып куелган кул беләкләрендә, аяк тезләрендә сикереп уйный җиргә тәгәрәделәр. Хәлим аларның берничәсен генә шәйләп калды. Бигрәк тә ниндидер җәнлек тешләре, кош тәпиләре, эт, әллә бүреме тырнаклары, иң чиркангычы йылан кабыклары иде. Аны күргәч Хәлимнең тәненә салкын йөгерде, ул үзе дә сизмәстән читкә тайпылып куйды. Кабыгы гына ул, балам, ул синең мәңгелек фалың. Йыланнар мәңгелеккә ирешкән тереклек ияләре. Алар кабыкларын салалар да яшәреп, кабат туып яшиләр. Без ул мөмкинлектән мәхрүм. Әмма йыланнан бездә күп нәрсә бар. Шуңа күрә курыкмасын йыланнан. Кешедән курык. Чага торган йылан әллә каян чагам дип килә. Ә чага торган кеше сөю сулышы белән исертеп тә чагарга мөмкин. Хәлим Мәймүнә карчык сөйләгәннәрне аңлап бетермәсә дә, башын селкеп риза булып утырды. Бераз тынлыктан соң имче үз эшен дәвам итте.
Ул йөзләрен чытып, күзләрен ачулы кысып, Хәлимгә тукталган кебек кыланып, кул бармакларын алга сузып, алпан-тилпән йөренә башлады. Бар кит, зәхмәт юлыңда бул, аңымны бир, жанымны бир, санымны бир, дөнья җәнлегенең сулышын өрәм, дөнья җәнлегенең тырнагы белән тырныйм. Хәлим каршында йыла башкаручы Мәймүнә карчык бу минутта әкиятләрдә генә була торган убырлы карчыклардан, ялмавызлардан бер дә ким түгел иде. Кеше шул кадәр дә үзгәрер икән. Әле генә Мөләем әби иде, хәзер әнә җен карчыгыннан бер җире белән дә аерылмый. Артык та түгел, ким дә түгел. Тизрәк бетсен генә иде бу әкәмәт хәлләр. Хәлим ниндидер бер ярдәм сораган шикелле әнкәсенә борылып карады. Сания дә шул хәлдә. Тән гәүдәсен катырган да, тын алырга да куркып, малайның һәр күз карашын күзәтеп тора. Язмышы хәл ителә диярсең. Күзләрендәге өмет нуры кирфекләреннән тамам дип тора бит әнә. Имче тагын нәрсәдер кыланды, сәер хәрәкәтләр ясады. Хәлим аңа әллә ни игътибар итмәде. Ул инде туеп, сизеп белә иде. Тиздән йола тәмамланачак, ниһаять ул торып чыгып китә алачак. Бу эссе, тынчу, сасы, ярым караңгы һәм сихерле бүлмәдән котылачак. Котылачак, чөнки Хәлим тиле түгел бит. Мәймүнә карчыкның йола сихере генә аның хәтерен кайтара алмаячагын ул белә. Ниһаять Мәймүнә карчык соңгы әфсен дугасын әйтеп, идәндә чәчелеп яткан борчакларны, тырнак тешләрне җыя башлады. Аңа башка карчыклар дәррәү кушылды. Сания самаварын яңартырга кереште. Шуны гына көткән Хәлим ашыгып урамга чыгып китте. Үпкәсен тутырып сулыш алды. Шундый халәт, аның тәне мамык кебек җиңләеп калган. Иң башын басып торган авырлык юкка чыккан, ә күңелендәге таш эреп беткән иде. Өйдәгеләр әңгәмәләшергә калдылар. Хәлим ындыр капкасын ачып, яраткан урынына, кайын әрдәнәләре өелгән пичмакка кереп китте. Шул кайыннарны күргәч, тагын Нәфисәсе искә төште. Бераз басыла башлаган йөрәк ярасы ачылып, сулкылдап сызлый башлады. Әмма Хәлим өчен рәхәт газап иде бу. Каһәрле язмышы аның 1 еллык гомерен урласа да, Нәфисә белән кичергән беренче мәхәббәте гомерен, назларын, бәхетле мизгелләрен юып ала алмаган бит. Хәлимнең җырлыйсы килде. Юк, ул җырчы түгел, юньләп җыр да белми ул. Ә менә хәзер түзеп булмаслык дәрәҗәдә җырлыйсы килә иде аның. Жан бәгыренә укмашып каткан кайгысы, ахзары, чарасызлык хисе җыр юллары белән очып китәр кебек иде мәллә. Ул гомерендә беренче мәртәбә авызын ачып җыр башлады. Урман карамасы каралган, карамага үлән уралган, кара карамадан сорап йөрим, язмышыма ниләр юралган. Басылып кына ярым пышылдап җырлады ул. Тыны җитмәгән урыннарда сүз уртасында тизрәк сулыш алып, әмма җырның киен сакларга тырышып, чын күңеленнән бирелеп җырлады Хәлим. Әллә җырлады, әллә елады. Күзләреннән аккан яшь тамчыларының иге-чиге булмас кебек иде. Урман карамасы каралган, урманнарда яфрак яралган, кара кайгым карамалар булып, бөтен дөньясына таралган. Кинәт ишек алдыннан Санияның тавышы ишетелде. Хәлим, Хәлим, балам кер инде. Әбиләр китте, кирәйдә. Хәлим бер сүз дә әйтмичә әрдәнәләр артында утыруында булды. Үзе дә аңлый алмый, ни өчен дәшмисең ул? Ишек алдыннан эзләп таба алмаган Сания ындыр ягына чыкты. Тагын берничә мәртәбә Хәлимне чакырып карады. Хәлим дәшмәде. Кинәт Саниягә әллә нәрсә булды. Ул «Ай Аллам» диде дә ындырның аргы башыннан бу якка табан йөгерә башлады. Үзе бер туктаусыз «Урладылар! Тагын алып киттеләр баламны! Эй Аллам, Хәлимкәемне урладылар!» дип такмаклый иде. Яшь аралаш иңрәп кычкыручы Сания тиле кешене хәтерләтә иде бу минутта. Менә ул Хәлим качып торган утын өемен узып китеп, капкага барып тотынды. Шунда Хәлим «Әнкәй!» дип әйткәнен сизми дә калды. Сания шып туктады. Хәлим үзе дә әнкәсенә омтылды. Менә алар, ана белән ул очып диярлек килеп бергә кушылдылар. Кочакка кочак, тәнгә тән беректеләр. Ике жан бөтен агзарлары, кара кайгылары, күңел ачысы белән бер юлы кычкырып елап җибәрделәр. Бер-берсеннән һич уялмыйча, бөтен гәүдәләре белән калтырана-калтырана, иңри-иңри, ыңгыраша-ыңгыраша елыйлар иде алар. Күңеленә киреп урнашкан кайгы ташы эресен өчен Аллаһы Тәгалә кешегә елау сәләте биргән. Ярый әле биргән.
Югыйсә бөтен җир өсте таш, багана, балбаллар белән шыплап тулыр иде.